Фәнзил Гайнетдинов. Фәнзил Гайнетдинов, Мәсетле районынан. Математика, химия, биология буенча республика һәм Рәсәй кимәлендә үткән олимпиадалар еңүчеһе. Фәнни гамәли конференцияларда үз проектларын ышаныслы яклай. Менделеев исемендәге Бөтә Рәсәй фәнни тикшеренү эшләре конкурсы еңүчеһе. Шахмат ярыштарында ла ал бирмәй. Мин бик шатмын монда торганга. Чөнки рәхмәт әйтәһем килә минең атайыма, әсәйемә, бөтә минең тугандарыма. Мин кайда бармаһам да, кайда җигелмәһәм дә, алар минең янымда, алар минең өчен бик зур терәк. Номинация белемгә ынтыл булгач, тагы бер рәхмәтем минең укытучыларга. Иң зур рәхмәтем минең беренче укытучыга. Ул монда юк инде, но камерага әйтәм инде. Эльмира Долна, бик зур рәхмәт. Тагы бер рәхмәтем бар бүгенгә. Шуны әйтеп киләм. Минең шапам юк инде. Но Тамар каналына бөтә кем бөтә рәхмәт әйтәһем килә. Бөтә кем Тамар каналында эшләй, кем монда катнашкан был премиялы, кем аны уйлап тапкан, кем монда эшләгән. Бик зур рәхмәт. Кунактарыбызга тагыла бер тапкыр зур рәхмәт әйтәйек. Һиңә рәхәт, Фәнзил. Улай яхшы укыгас, егене йырлап кына бирәсәкең инде.